Тукта әле, Әдилә. Тәки сөйләмәдең. Бәйрәмнәрне ничек итеп үткәргән? Әйдә сөйләп кит. Шигырь генә язып утырмагансыңдыр бит? Юк инде, клубларга бардым, биеп йөрдем. Кем инде бәйрәм көннәренә әйме клубларда биеп йөри? Мин, чөнки тугызынчы март, мәсәлән, мәсәлән, Рүзил, ул Бөтендөнья диджейлар көне. Син диджейларның кем икәнен беләсеңдер бит инде? Диджейларның кем икәнен мин беләм. Уйнады да, җырлады да, биеде дә ул диджей, шулмы? Әйе, диджей ул нәкъ шул. Диджейлар ул яхшы, әлбәттә. Әйе. Ләкин мин диджейлардан күбрәк яшьләр тукталышындагы музыкаль тукталышны карарга яратам. Алканат группасы! У-у-у! Сәлам, дуслар! Мин сезне хәзер бик үзенчәлекле, дөньяда аналоглары булмаган бер төркем белән таныштырам. Бу егетебез безнең Илназ. Күргәнегезчә, ул гитарада уйный белә. Әле миңа калса, ул сүзләр дә яза бугай. Язам. Язасың? Ярый, язабыз. Бу безнең кызыбыз Дина. Ул безнең скрипачка, бик иң матур кызыбыз. Бердәнбер кызыбыз безнең төркемебезнең. Э, һәм дә ул, егетләр, бик тәмле итеп ашарга пешерә белә. Бу егетебез безнең Илнар. Илнар безнең бас гитарада уйный. Нишләптер бүген басы белән килмәгән, дуслар. Аның кулында бердәнбер наушник. Ул кайвакчакта шулай наушник белән йөрергә ярата. Бу кызыбыз безнең Венера. Ул Яшьләр тукталышының алып баручысы. Ә бу егетебез безнең Артур, алтын тавышлы егет дип әйтергә кирәк. Кыскасы, эфирда музыкаль тукталыш һәм бүген бездә кунакта Алканат төркеме. Альтернатив музыка сөючеләр бу төркемне Салкын яңгырлар җыры аша танып белә. Иң беренче чыгышлары белән үзләрен яраттырган бу төркемнең һәр җыры зур һәм тирән мәгънәгә ия. Белгәннәр тагын бер кат ишетсеннәр, белмәгәннәр белсеннәр әле. Егетләр, сөйләп китегез әле төркемегезнең оешу тарихын. Менә ничек иттереп җыелдыгыз сез һәм кайсы яклардан? Һәм ни өчен, әлбәттә, Алканат дип атала бу төркем? Кайсыгыз әйтә? Илназ? Бу безгә биргән сорауларның иң Еш очрый торганнары берсе. Иң еш очрый торганнары берсе, ул беренче урында тора. Без инде күптәннән бергә, күптәннән дип инде ул 2004 нче еллардан бирле без иҗат итәбез. Һәм төркемебезне Алканат дигән, нигә, нәрсәгә Алканат дигән сорауга җавап бирәбез инде. Ул, күпләрегез аңлаганча инде, ал түгел, төс түгел. Ә русча әйткәндә, обрети или возьми дигән сүзне аңлата инде. Калганын Илназ сөйләп китәр. Әйе, чыннан да Алканат төркеме, чөнки Алканат төркеме, Алканат сүзенең Мәгънәсе? Мәгънәсе ул, алканат, обрети крылья русча әйткәндә. Безнең музыка тыңна, музыканы тыңлап, сез канатлар ала аласыз. Әйе. Ә үзегез кайсы яклардан җыелыштыгыз соң, егетләр? Без инде Илназ белән икебез Актаныш ягыннан. Актанышта башлап, иҗат та башладык. Ә Илнар безнең бас-гитарист егетебез, ул Казан егете, әле бүген генә килә алмады. Рушан Шәйбеков дигән егетебез, ул безнең барабанщик. Ул үзе, ул үзе Алабуга шәһәреннән. Ә менә ничек шундый төрле яклардан сез җыела алдыгыз? Гомумән алганда, нәрсә этәрде сезне менә шулай җыелышырга? Безне этәрде музыка. Сәнгать белән, чын музыка белән шөгыльләнү безне берләштерде. Ә Динә кайсы яклардан буласың һәм сине егетләр арасына ничек килеп эләктең гомумән? Мин үзем Яр Чаллыдан. Егетләр арасына мин. Нинди җилләр белән сине китер, нинди җилләр китерде сине егетләр янына? Консерватория коридорында ял итеп утырган вакытта Илназ килеп чыкты да бер почмактан. Без шундый-шундый музыка уйныйбыз, синең, сиңа кызыкмы бу, ди. Мин әйтәм, минем өчен музыканың төрле юнәлешләре кызык. Шуның өчен мин уйланып та тормадым, ике секунд та уйламадым хәтта. Сразу Үземнең ризалыгымны бирдем дә, миңа бик нык ошый. Димәк, дуслар, сезнең бу язмыш булды дип әйтәсегез килә инде, әйме? Ә менә сез үзегезнең иҗатыгыз белән, җырларыгыз белән нәрсә җиткерергә телисез тамашачыларга? Сезнең бит инде җырларыгыз үзенчәлекле инде, әйтеп киткәнчә. Безнең җырларыбыз күпчелек ул тормыш фәлсәфәсе белән үрелгән. Һәм чөнки тормыш ул шундый бик бай, эмоцияләргә бай, төсләргә бай. Шундый нәрсә һәм аны музыка белән бирү, аңлату күпкә җайлырак. Һәм безнең җырларда күп, күпчелек күренә тормыш фәлсәфәсе, мәхәббәт тә бар анда, дуслык, яктылык, караңгылык, үлем, шундый темалар. Хәзерге вакытта сез нәрсә белән шөгыльләнәсез, нәрсә белән гомумән алганда мәшгуль? Хәзерге вакытта без бөтенебез дә студентлар. Менә хәзерге вакытны алсак, Әле без менә кая утырганыбызны алсак, без хәзерге вакытта да тукталмыйбыз, эшләбез, эшлибез, иҗат итәбез. Һәм инде менә күргәнегезчә, без Яңа гасыр радиосының студиясендә утырабыз, яңа җырларны яздырабыз. Иң беренче чиратта без үзебез өчен уйныйбыз һәм җырлыйбыз. Аннан соң гына тамашачылар өчен, ди алканатлылар. Без үзебез ләззәт алабыз бу музыкадан, шуңа күрә без гастрольләр, акча эшләү турында, музыка белән акча эшләү турында, андый әйберләр турында без уйламыйбыз. Без уйныйбыз, ләззәт алабыз, кайф алабыз дияргә була инде русча әйткәндә. Ну, шуңа шуңа да карамастан, бик күп шәһәрләрдә булдык, булдык. Татарстанның күп шәһәрләрендә булдык дияргә була, зур шәһәрләрендә инде. Ә менә Алканат төркемендә булмаган вакытта, менә сезнең һәрберегез нәрсә белән шөгыльләнә һәм кайларда? Буш вакытта и укырга йөрим. Буш вакытында Артур нәрсә эшли, Алканат төркемендә булмаган вакытта? Мин инде һәрвакытта консерваториядә укыйм, Казан дәүләт консерваториясендә. Вокал бүлегендә, академический пение, инде опера бүлегенә. Кичә генә кенә госэкзаменымны бирдем. Һәм музыкадан башка, Алканаттан башка мин күп төрле электроника белән кызыксынам. Мәсәлән, компьютерлар, телефоннар, фотоаппаратлар. Фото, фотога төшерергә яратам үземнең дусларымны. Әйе. Менә күпме яңалыклар белдек, дуслар, Илназ турында. Әйе. Әйе. Һәм әлбәттә, яратам үземнең дусларым белән күрешергә, алар белән аралашырга. Ну, кайбер чакны җырлар язам, кайбер чакны шигырьләр язам. Динә? Мин Алканаттан тыш Камал театрында эшлим, оркестрда. Музыкаль тукталышта һәрвакыттагыча музыкаль конкурс һәм аның соравын безгә хәзер Илназ әйтәчәк. Илназ? Хәзер карап үтәчәк 167 ат җырына төшерелгән клип. Клип яраткан Татарстан Республикабызның кайсы районында төшерелде? Ага, әз генә булса да әйтеп китегез инде. Җиңелрәк булсын өчен бу сорауга җавап бирергә. Безнең төркемнең бер яки берничә кешесе шушы районда туып үскән. Димәк, дуслар, әгәр дә сез безнең әңгәмәбезне игътибар белән тыңлаган булсагыз, сезгә бу сорауга җавап бирергә бик җиңел булачак. Ә бүләккә нәрсә була инде, Артур? Бүләккә? Бүләк әлегә сер булып калачак, дуслар. Ләкин сезгә ошыйчак. Димәк, шушы бик яхшы бүләкне үзеңнеке итәр өчен сиңа сишәмбе көнне сәгать 5тә 570 50 33 номерына шалтыратып, безгә җавапны, дөрес җавапны әйтергә кирәк булачак. Әлегә без шушы өр-яңа клипны карыйбыз.